Ачинзей политехник күллиятендә студентлар көне биредә укучылар аны ел сайын үзенчәлекле итеп уздыра. Уку йортында 539 студент төрле һөнәри юнәлеш буенча белем ала. Икенче курс студенты Мария Захарова өчен бу гади көн түгел, иртәдән котлаулар кабул итә башлаган. Студентлар көнен бик кайфлы эмоциялар белән каршы алабыз. Мин бик күңелле, бик әйбәт, рәхәт. Хәзер выступай итәбез. Район башлыгы да рәсми котлауга кадәр үзенең хәтерендә матурчыр булып калган студент елларын искә төшерде. Егетләр кызларны бәйрәм белән котлап киләчәктә уңышлар теләде. Политехник күллияте сезгә ныклы белем алыр өчен бүтән шартлар тудырылган. Тырышып укыгыз, һәрбер көннең кадерен белегез, бер-берегез белән аралашыгыз, яңа дуслар табыгыз. Биредә алган белемнәрегез алдагы тормышыгызда һәр вакытта кирәк булачак. Студентлар бәйрәме аларның ыгы-зыгылы тормышыннан күңелле видеоязмалар, шаян сүзләр, җыр һәм биюләр белән дәвам итте. Бу кичәдән соң күллиятның 1-2 курсында укучы студентлар ел буена җитәрлек көч һәм дәрт тупладылар. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.